Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Кеше тормышы табигать төсле, төрле фасыллардан гыйбарәт. Ямьле язлар һәм җылы җәйләрдән соң адәм баласы алтын көзгә аяк басканын сизми дә кала. Бу көннәрдә Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт академия театрында Шамил Фәрхетдинов әсәре буенча куелган «Алтын көз» исемле спектакленең премьерасы булып узды. Әлеге спектакльнең юбилей премьераларына старт бирүе очраклы түгел, чөнки театрда ярты гасырдан артык эшләгән күренекле артистларыбыз бар. Һәм әлеге спектакль шушы өлкән буын артистларыбызга махсус багышланып эшләнгән. Бирегә төрле районнардан театр сөюче тамашачылар җыелган иде. Biz Алексеевский районынан килдек, Зур Тегене Олле авылыннан, 13 әби килдек барыбызда. Алтын көз дигәченнән үзебезнең алтын көзне күрмәбезме дип килдек. Күңелләребез күтәрелеп китмәсме дип килдек. Сәнгать бит ул тормышның көзгесе. Миңа бигрәк тә театр училищесында эшләгәч инде күбесе артистлар да, авторлар да, Рәшид Заһидуллин белән Шамил Фәрхетдинов икесе дә театр училищесын тәмамлаган кешеләр. Ничегрәк шагылдыралар икән, хәзерге яшь артистлар ничегрәк уйнарлар икән бу тормышны, бүгенге өлкәннәр тормышын дип бик кызыксынып килдем. Жанры буенча комедия дип аталган сәхнә әсәре булса да, биредә мәңгелек фәлсәфи темалар күтәрелә. Рәшид Заһидуллин хикәясе нигезендә Шамил Фәрхетдинов инсценировкасы буенча эшләнелгән «Алтын көздә» гомере буе авылда хезмәт иткән һәм яшәгән карт белән карчык язмышы аша адәм балаларының бу җирдәге миссиялары бәян ителә. Алтын көз спектакле. Ул менә соңгы вакытта безнең театрыбызда андый теманы яктырткан спектакльләр бик юк диярлегендә. Ул картлар тормышын яктырта торган спектакль. Аерата без инде моны эшләгәндә картлар тормышының бер көнен чагылдырырга тырыштык. Һәм ул ярым җитди, ярым көлкеле формада эшләнде. Әйе, картлар тормышы турында эчкерсез, җиңел һәм үтемле спектакль бу. Агач әзерләү пунктында бердән-бер кеше яши торган йортта карт белән карчык гомер кичерә. Алар тормыш сукмагыннан иңне иңгә куеп 50 ел бергә атлаганнар. Һәм алар яңа гына килеп кергән ялгыз хат ташучы хатын белән берлектә үзләренең алтын туйларын билгеләп үтәргә җыеналар. Ләкин мәхәббәт бәйрәме әлеге әсәрнең эш каһарманы өчендә уртак булган ялгызлык бәйрәменә әверелә. Спектакльдә труппаның өлкән буын артистлары уйный. Наил Шәйхетдинов, Әлфия Хасанова, Люция Галлямова, икенче төркемдә Тимер Зиннуров, Ләлә Миңнуллина, Исламия Махмутова. Рольне алуга минем үземнең әтиәниләр күз алдына килде. Анда безнең авылда ике апам, бер сеңлеме, алар көн сәнгә. Торулары аерым торалар. Мин Казанда, икенем Нижнекамскида. Лайттырып шуларны күз алдыма китердем мин бу рольне эшләгәндә. Безнең бүгенге бу спектаклебез ялгызлыкның нинди авыр икәнен генә түгел, без әлбәттә анда ялгыз дигән сүз булса да, мин үземне һич кенә дә ялгыз дип хис итмим бу спектакльдә. Чөнки минем янымда 50 ел бергә гомер иткән, яраткан картым һәм минем балаларым менә бүген булмаса иртәгә шалтыратырлар, бәлки менә көтмәгәндә кайтып килерләр дигән өмет белән яши әби. Менә шушы спектакльне карагач, бик күп парлар, аерылышырга уйлаган парлар, бабайлар, әбиләр, менә 30-ар, 40-ар ел торгач аерышучылар бар бит. Уйлансыннар, аннан соң яшь парлар. Ялгыз рәхәт ул яшь чакта, олыгайгач ялгыз яшәү әйбәт түгел. Барыбер кем беләндер сөйләшәсе килә. Менә безнең батулларның сүзләрен килеп искә алабыз. Менә картайгач яшь чагында инде хатын-кызны култыклап йөрергә матур булсын дип йөрибез ди. Ә инде олыгайгач, картайгач арка елысы да кирәк дип. Әлеге спектакль халкыбызның рухына бик тә туры килә. Тамашачы спектакльне үз итеп, ул репертуарда озак торыр дип ышанасы килә. Чөнки искиткеч актерлар, белемле, үз көченә ышанган баш режиссер һәм иң мөһиме тамашачы мәхәббәте һәм ышануы бар.